Сәлам балалар, мин Эльвира апа булам. Без бүген сезнең белән милли бизәкле панно ясаячакбыз. Безгә кирәк булачак картон, төсле кагаз, бетергеч, сызгыч, җилем, гади карандаш, кайчы, тасма. Татар милли бизәге өчен симметриялы кабатлау хас. Безнең рәсемнәр капма-каршы кабатлана. Рәсем дөрес килеп чыксын өчен без шаблоннар кулланачакбыз. Безнең панно үзе түгәрәк формасында. Шаблонны куеп, түгәрәк формасын кагазга төшерәбез. Хәзер безгә түгәрәкнең урта ноктасын табырга кирәк. Моның өчен сызгыч белән ике сызык үткәрәбез. Хәзер 4 өлешнең уртасын билгелибез. Хәзер панноны кисәбез. Хәзер без милли бизәкнең үзен ясыйбыз. Моның өчен әзер шаблоннар кулланабыз. Игътибар итегез, безгә һәр бизәк 4 тапкыр кирәк булачак. Шуңа күрә уңайлы һәм тизрәк булсын өчен без кагаз битен иң элек 4 өлешкә бүләбез. Һәм бизәкне бер тапкыр төшерәбез. Әзер орнаментларны кисәбез. Хәзер бизәкне җыя башлыйбыз. Безнең бизәгебез әзер. Хәзер бетергеч белән өстәмә сызыкларны бетерәбез. Соңгы өлеш паннога тасма беркетәбез. Безнең панно әзер. Милли бизәкләрнең үрнәкләрен видео астындагы аңлатмада таба аласыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз балалар.